Төгәлләнеп килүче февраль айы мәдәниятыбыз тарихына берничә истәлекле вакыйга белән кереп кала. Якташыбыз бөек рус җырчысы Федор Иванович Шаляпинның тууына 150 елны билгеләп үттек. Иртәгә җырчы исемендәге гала-концерт белән Халыкара опера сәнгате фестивале эшен йомгаклый. Шулай ук соңгы кышкы айның матур чарасы Мирас фестивалендә тамашачылар күңелендә лаеклы урын алачак дип ышанасы килә. Атаклы татар композиторы, педагог, җәмәгать эшлеклесе Нәҗип Җиһанов исемен йөрткән фестиваль быел 8-нче тапкыр узды. Фестиваль концертларын коллегабыз Кадрия Мирсяпова карап, тыңлап, йомгак ясады. Мирас фестивале 2015 елда оештырыла һәм шундук үзенең әһәмиятлеген раслап, Татарстан Республикасының мәдәни тормышында лаеклы урын ала. Фестивальнең төп бурычы татар музыка сәнгатен саклап калу һәм үстерү. Фестивальны булдыруда Татарстан Республикасы Дәүләт Академия симфоник оркестрының баш дирижеры һәм сәнгать җитәкчесе Александр Сладковский илһамландырды. Чараның фәнни консультанты Казан консерваториясе ректоры профессор Вадим Дулат Алеев. Очень большое значение имеет фестиваль Мирас. Мирас фестивале шыннан да мөһим вакыйга, чөнки бу дөньяда бердән-бер татар симфоник музыкасы яңгыраган музыкаль чара. Быел 8-нче тапкыр үткәрелгән фестиваль тамашачы тарафыннан зур кызыксыну уята. Залларыбыз һәрвакыт тулы. Билетларны фестиваль башланганчы ук сатып алып бетерәләр. Это всегда показатель большого значения и интереса фестиваля. Үч мәдәни кичә дәвамында солистлар белән бергә симфоник оркестр 3 программа тәкъдим итте. Төрле буын татар композиторлары Җиһанов, Ключерев, Ахиярова, Калимуллин, Низамов әсәрләре урын алды. Гадәттәгечә фестивальнең концерт программасында заманча композиторларның дөнья күләм премьераларда яңгырый. Быел Мирас бер юлы 2 яңа әсәр ачты. Алсу Сыңгатуллинаның Нурлы Казан симфоник поэмасы моннан 3 ел элек иҗат ителә. Яшь композитор башкалабызны кәсә формасында күз алдына китереп, бирдә мәхәббәт, тынычлык, хезмәт кебек 7 яктылык нуры туплый. Алар Казан һәм аның халкына яшәү һәм үсеш өчен көч бирүче символлар. Фестивальнең иң якты вакыйгаларының берсе композитор Миләүшә Хайруллинаның Кавый Сәрвәр опера премьерасы. Әсәр язучы Кавый Наҗми һәм аның хатыны Сәрвәр Әдгамованың тормышы һәм мәхәббәте турындагы драма тарихы, зур сынаулар вакытында яшәргә туры килгән парның авырлыкларны җиңеп чыгулары турында бәян итә. Менә фестиваль кысаларында бу әлбәттә ниндидер аерым премьера, айрым концерт, спектакль булып чыкты. Аның киләчәге бездән генә калмый. Бу ниндидер культурно-стратегический шундый курс алырга тиеш безнең Министерство культуры һәм правительство безгә булышыр өчен без бик хыялланабыз. Сәхнә өчен бездә бөтенсе әзер. Җырчылар яттан җырладылар, башкардылар. Сценография, психологик яктан бөтен рольләрне без бик җинтекләп эшләдек. Һәм безгә шул инде зур сәхнә һәм сценография ягыннан яңарту кирәк. Барысы безнең әзер. Резида Ахиярова Россиянең заманча композиторлар мәктәбенең иң зур эшлеклеләренең берсе. Күптән лаеклы рәвештә танылган булса да, зур кызыксыну белән Мирас фестивалендә катнашуын дәвам итә. Чынлап та, минем музыка ел сайын башкарыла Мирас фестивалендә. Хәзер инде менә 8-нче Мирас фестивале, димәк 8 ел бара. Бу иң матур татар музыкасының симфоник музыкасының фестивале. Мин бик рәхмәтле Александр Витальевич Сладковскийга, Вадим Робертович Дулат Алеевка, чөнки алар менә татар музыкасын, яңа татар музыкасын һәм инде онытылып беткән татар музыкасын яңгыратканнарына. Быел менә башкарыла «Битва» дигән әсәр. Ул Алтын Урда балетыннан.
Уңышлы булыр дип уйлыйм, чөнки гадәттәгечә менә безнең симфоник оркестр бик дөрес иттереп башкара безнең татар композиторларның музыкасын. Безнең белән киңәшеп, ничектер безнең ичке дөньябызны ачарга теләп. Композиторларның музыкасын тамашачыларга җиткерү дирижер эшенә җаваплылык исти. Фестиваль көннәрендә пульт артында Рөстәм Абязов, Айрат Кашаев һәм Ринат Халитов дирижерлык итте. Алар барысы да татар музыкасын яхшы белгән һәм тойган республикабызның талантлы музыкантлары. Программа, я считаю, уникальная, поскольку... Быелгы фестиваль программасын уникаль дип әйтер идем, чөнки Нәҗип Җиһановның сирәк яңгырый торган «Кыллы уен краллары» һәм «Литаврлар» өчен язылган 7нче симфониясе яңгырады. Яңа, яхшы онытылган иске дип юкка гына әйтмиләр бит. Рәшид Калимуллинның Алтай симфониясе дә урынлы булды. Тулайым алганда төрле жанрлар, төрле яңгыраш һәм тамашачыга тәкъдим итү ягыннан да фестивальне уникаль дип әйтеп була. Несколько принципов существует, по которым... Мирас фестивале программалары берничә принципка нигезләнеп төзелә. Беренчедән, татар классик композиторларының иҗатын онытмаска. Икенчедән, яшь буын композиторларыбыз сәхнә тотарга тиеш. Алар әсәрләренең симфоник оркестр яңгырашында ишетергә тиеш. Без тарихи буыннар бәйләнешен үзмичә дәвам итү ягында. Юбилейларын билгеләп итүче иҗатчылар татар тарихы белән бәйле әсәрләр, халыкчан яңгыраган моңнар, булар барысы да фестивальдә урын ала. Бирегә килгән тамашачы музыка тыңлап, үзен спектакльдәге кебек хис итәргә тиеш. Чтобы слушатель пришел на концерт, но чувствовал, что он пришел как будто на спектакль. Мирас фестивале Татарстанның музыкаль тормышындагы мөһим вакыйга икәнен тагы бер кат раслады. Ул үткәннәрне онытмаска мөмкинлек бирә. Шулай ук милләтебезнең яңа шедеврларын ача. Югары сәнгатьле музыка үрнәкләре ешрак яңгырасын иде. Без туры эфирдә эшлибез. Хәерле, матур көннәр теләп дәвам итәбез. Аны көнчыгыш шигърияте һәм фәлсәфәсе гомумән төрки дөньясының интонацион төзелешенең күп төрлелеге үзенә җәлеп итә икән. Сүзем студиябызның кунагы, композитор, пианист, халыкара һәм бөтен Россия бәйгеләре лауреаты, Россия һәм Татарстан композиторлары берлеге әгъзасы Алсу Саңгатуллина турында. Хәерле көн, Алсу, исәнмесез? Хәерле көн. Бик шатмын, рәхмәт. Без дә бик шатбыз сезне күргән. Чакыру өчен. Иң беренчедән әлбәттә без сезне менә бу дебют белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Тамашачыны үтә дә җылы кабул итте сезнең әсәрегезне һәм инде алкышларга күмде. Менә бу Нурлы Казан симфоник поэмасының асылында да менә шушы төрки халыкларга хас булган фәлсәфә ятадыр. Әйе, бар. Аның сюжеты бар, аның төп фикере бар. Һәм шулай берничә сүз әйтәсем килә шул әсәр буенча, чөнки ул бу фестивальдә катнашу ул беренче тапкыр. Һәм әйтәсем килә, симфоник музыка язу ул композитор өчен бик югары белем. Чөнки анда музыка коралларын белергә кирәк, традицияларын белергә кирәк. Үз интонациясын шулай нигезләнеп, шулай икенче төрле яңа әсәр яздырырга. Һәм бу әсәр ул безнең шәһәребезгә, безнең яраткан Казаныбызга багышланган. Анда төп темасы ул ничек әйтим инде, шулай шәһәрне Казан шикелле, Казан сурәте белән күрсәтелә. Ул төп тема һәм нур булып шулай җиде көч, җиде нур килә аңа. Нәрсә инде ул? Бөтенсен дә әйтә алмыйм, ләкин шулай әйтәсем килә, ул Казанның тарихыбыз, ул кешенең ярату, ул хезмәтлек, ул менә кешегә һәм безнең шәһәребезгә бирелгән көч инде. Һәм менә шул тирәсендә бу әсәр безнең тарихыбыз да бай, һәм шулай киләчәк нурлы
якты вакыт килсен шәһәребезгә, монда иҗады нурлы кешеләр, белемле булсын һәм алар бәхетле булсын. Менә шул турында инде бу әсәр. Бик матур, бик изге теләкләр. Менә Тюрксой халыкара мәйданчыгында да сезнең әсәрләрегез яңгыраш алган. Менә Көнчыгыш сюитасы, Восточный мудрость дип исемләнгән шундай әсәргә сюитыгыз. Менә аның нигезендә дә дөнья хакыйкате турында фикерләр ята икән. Ә менә гомумән алганда яшәеш, тормыш сезнең өчен нәрсә аңлата? Ул катлаулы вопрос инде, катлаулы сорауга файдас. Ул инде менә бөтен яктылык кешегә Мөнәсәбәт. Ие, ул дөринде. Шулай дип уйлыйсызмы? Ярый. Бик катлаулы сорау. Катлаулы, ярый. Киләсе тапшыруларга килгәндә уйлап килерсез, ярыймы? Ә хәзергә әйдәгез менә бүленеп, сезнең менә шушы Нурлы Казан симфоник поэмадан кыска гына бер изек тыңлап китик әле, тамашачыларга тәкъдим итеп, бергәләшеп тыңлыйк. Алсу Гатолина студиябызның кунагы, сөйләшүебезне дәвам итәбез. Алсу, менә безнең республикабызда әлбәттә инде ир-ат композитор белән чагыштырганда күп түгел, ләкин шулай да татар хатын-кызларыбыз, композиторларыбыз җитәрлек икән. Менә бер-берегезне көндәшлек итмисезме? Ничек иҗат итәсез бергә? Безнең бит бик көчле шундый композитор мәктәбе. Минемчә безнең шундый күренекле симфонистлар, ул Алмаз Шәрифуллин, гафу итегез, Алмаз Мунасыпов, Шамил Шәрифуллин, Фасил Ахметов, алар инде безгә шундый аксакаллар, һәм бу көндә безнең яшь композиторлар бар, һәм шулай да хатын-кызлар. Әйе. Без шулай аралашабыз, иҗатыбызны шулай концертларга барабыз, ишетәбез. Ул Эльмира Галимова, Елена Анисимова, хәзер менә яшь композитор, Миләүшә Хәйруллина, һәм ул да бәхеттер инде шулай хатын-кыз иҗат буенча бара ала. Һәм күпмедер мәктәп дип тә әйтеп була, шулай бит бер-берегездән барыбер карап, тыңлап, нәрсәгә дә булса. Ул да мәктәп, иҗади мәктәбе. Әйе. Менә бу иҗади мәктәп дигәнгә берничә ел сез Альфа дип исемләнгән лабораторияга җитәкчелек итеп торгансыз. Менә аның уңышларына килгәндә иң зур уңышлар турында әйтеп китсәк, нәрсәләрне әйтер идегез? Берничә ел мин лабораторияда эшләгән идем. Анда бик безнең аралашу булган иде. Без күренекле композиторларны чакырган идек. Ул Резида Хиярова, Ринат Хакимов, Радик Салимов. Һәм шулай иҗат кичләре дә оештыра идек. Ул шулай бер генә түгел иде. Анда безнең ничектер укучыларыбыз да бар иде. Шулай алар белән уларга әйтә идек. Очрашулар булган инде димәк. Алар белемнәрен арттыруда кергән манда. Белемнәрен арттыра иде Ие. Чакыра идек яшь музыкантларны. Күп төрле юнәлешләрдә эшләгән димәк. Ие. Музыка язу сиренә төшенеп кенә иҗат итеп була микән? Менә шуны беләсем килә. Консерваториядә белем алып кынамы? Әллә инде талантка башка нәрсәләрдә эчке сиземләү, тойгылар, менә нәрсәләр кушылырга тиеш? Сезнең фикерегезчә, талантлы, чын шундый танылган музыкант, композитор булыр өчен? Композитор бик озак үсә. Гомер буе дисәк тә буладыр инде. Гомер буе ул
Шулай кечкенәдән инде күп музыкантлар, алар кечкенәдән инде үз тормышын музыка белән бәйлиләр. Мин үзем шулай фортепианога баргач инде барыбер музыкант булачакмын дип уйлаган идем һәм композиторга шулай композиторлык кызыксыну уянган. Беренче әсәрегезне ничә яшьтә яздыгыз, ничә яшьтә иҗат иттегез Алсу? 6-7 яшь булгандыр инде. Нәрсәгә багышланган иде ул? Яшып-шык, я нәрсә шулай инде, кечкенә әсәрләр иде. Аннары шулай үсә инде. Икенче төрле зуррак, икенче төрле. Һәм шулай ук менә симфоник әсәрләр язу ул иң зур югары белем. Менә шул тирәдә үсәсем килә шул. Анисимова менә опералар иҗат итә, сезнең шулай теләгегез юкмы? Мәсәлән, тагы да зуррак формаларда иҗат итү, опера, балет. Иге ул синтетик жанрлар һәм я балет, я опера, шулай фикерләр бар иде. Иншалла булсын. Ханым Ахиярова гына име безнең татар хатын-кызлар композиторларынан шундый зур формаларда иҗат итеп танылу алган. Юк, әйтә алмыйм шулай дип. Ридахия шын азат хатын әйтем икән. Тагын безнең Эльмира Галимова да опера иҗат итә. Илһам Бетеряк, аның балеты бар. Хатын-кызлар турында әйтәм. Хатын-кызлар турында. Гафу итегез. Димәк, әле алдагы көннәрдә дә сезнең иҗат иткән шушы зур формадагы әсәрләрне ишетербез дип өметләнәсез килә. Тырышырбыз, ала бирсә, тырышырбыз. Әйе. Менә көнегезне композитор ничек башлый икән? Менә Алсу композиторның көне ничек башлана, ничек дәвам итә? Гомумән көн дәвамында нәрсә белән шөгыльләнәсез? Үзегезгә шундый максат куясызмы? Бүген нәрсә дә булса мин иҗат итәргә тиеш, нәрсә дә булса язып алырга тиеш дип. Әллә инде менә илһам килгәнче генә ничек? Менә Чайковский әйткән иде бит. Аппетит приходит во время обеда. Шуңа күрә без һәр көнне барыбер ниндидер эшне, иҗат эшне эшләргә тиеш. Башта торгач яхшы фикерләр булсын дип шулай уйлыйбыз. Яхшы булмаса, әллә нәрсә бит уйлап көнеңдә булмый, иҗатыңда бармый. Иҗаты да бармый шул. Һәм ул язмасаң да берәр нәрсә кызыклы әйбер ишетергә кирәк. Карарга ноталарны, я музыканы карыйбыз шулай. Һәм менә ул иҗат кешеләр белән аралашу ул да бик бай безгә. Байта. Тормышыгызны, иҗатыгызны. Әйе. Без шулай төрле фикерләрдән шулай белем алабыз инде. Әйе. Менә мин шуны аңладым, сезнең бөтен тормышыгыз гомумән музыкага бәйле булып чыкты. Шулай. Тормышта башка юнәлешләрдә урын алсын иде, алсы шулай дәйме? Һәм инде бүгін килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен зур рәхмәт әйтәсез килә. Әйе, алдагы көннәрдә дә фестивальләрдә, концертларда сезнең әсәрләрегезне ишетеп, илһамланырга ясын тамашачыларыбызга зур рәхмәт уңышлар. Рәхмәт. Бүгенге шулар, мин Әрзәк Мәҗанова көнегезне матур уй фикерләрдән генә башлагыз дигән теләктә калып, иртәгәгә хәерле көн Татарстан тапшыру кысаларында без сезнең белән очрашуга өметләнеп сау булашам. Исән-имин булыгыз.